Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ислам дини. Аллах Субханаху ва Тағала мөмин мусульманнарга бер бүләк иттереп биргән дин. Үзебезнең тормышыбызны мөмин мусульман иттереп алып барган вакытта без һичшиксез бәхетле кешеләр, һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешкән кешеләр. Чөнки ислам дине ул да булса безне бу дөньядагы бәхеткә һәм киләсе дөньяда да мәңгелек бәхеткә илтүче дин. Һәм бу дөньядагы тормышыбызны алып барган вакытта Аллаһ Субханаху ва Тәгалә билгеләгән, Аллаһ Тәгалә кушканча алып барсак, үзебезнең бәхетебезгә ирешәбез. Һәрбер эшебездә, һәрбер гамәлебездә, һәрбер фикеребездә дә хәтта Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәк, бу вакытта бәхетле булырбыз. Һәм шушы Аллаһ Тәгалә кушкан, безгә аңлаткан диннең бер өлеше ул да булса өстебезне карау, үз киемебезне карау, чиста, пөхтә булу. Чөнки Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллям да үзенең хадис шәрифләренең берсендә безгә шундый хәбәр җиткерә. Ягъни ислам дине чисталыкка нигезләнгән ди. Чисталык ул да булса иманның яртысы дип әйтәбез. Чөнки намазларыбызны, гамәл гыйбадәтләребезгә керешкән вакытта да тәһарәт алабыз, чистарынабыз. Үз башыбызны, киемнәребезне карап, пөхтәләнеп, урыннарыбызны чистартып, гыйбадәткә керешәбез. Шулай ук күңелебезне дә чистартырга тиеш булырбыз. Һәм шулай ук Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безгә киемне, өстебезне карарга да кушты. Ягъни үз киемнәребезне, гәүрәтләребезне каплап, тормышыбызны алып барырга. Бүгенге көндә, җәй көннәрендә, эссе көннәрдә, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безгә биргән шушы рәхәт, матур көннәрдә дә, шул ук вакытта да үзебезнең гәүрәтебезне каплап йөрсәк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешербез. Чөнки кием мәсьәләсендә әйткәндә, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Адәм галәйһиссәламны бар кылгач, җәннәт урыннарында Адәм галәйһиссәлам белән Хава анабызның үсләренә җәннәт хөлләләрен кидертте. Ягъни җәннәт киемнәрен. Ләкин бер кимчелекләре өчен, бер гынахлары өчен Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шушы хөлләләрне өсләреннән төшерде. Һәм Адәм галәйһиссәлам белән анабыз Хава шушы киемнәре төшкәннән соң уялдылар. Гәүрәтләрен нәрсә белән булса да капларга тырыштылар. Ягъни бу нәрсә дигән күрсәткеч, ул да булса үз киемебезне карарга тиеш булырбыз. Өстебезне, гәүрәтләребезне каплап йөрергә тиеш булырбыз. Гамәл гыйбадәтләребездә дә карасак, өстебезгә киемнәребезне киябез, түбәтәйләребезне киеп куябыз. Хатын-кызлар инде исә инде бөтен җирләрен каплап, иллә мәгәр йөзе, куллары һәм тубакларына хәтле аяклары ачык булырга мөмкин. Ләкин ул вакытта да әлбәттә өстебезне карыйбыз, чисталыкны карыйбыз. Ләкин моннан тыш, гамәл гыйбадәттән тыш, үзебезнең тормышыбызны алып барган вакытта да, хаятыбызда да үзебезнең гәүрәтебезне капларга тиеш булырбыз. Чит кешеләр каршында, чит кешеләр янында гәүрәтебез капланган булырга тиеш. Әлбәттә бу әйберне дә истә тотарга кирәк булыр. Чөнки бу Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең безгә кушылган бер әмре, Аллаһ Тәгаләнең безгә җиткерелгән, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям да безгә моны аңлатып күрсәткән. Шуңа күрә әлбәттә без дә моны саклап, моны истә тотып яшәргә тиеш булырбыз. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә һәммәбезгә дә хәйр, ихсан насыйп итсен. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва қина газабан нар. Аллаһу акбар.